Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт уйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сабан туйларын татар халкы чәчлеп бар дөньяга гөрләшеп, гөрләтеп яшәгән җир шарының төрле почмакларында күреп күзәтергә мөмкин хәзер. Красноярск, Кемерово, Томск, Ростов, Пермь. Шагыйрь Ринат Харисның бу уңайдан иҗат ителгән бер ямьле, бик тә мәгънәле, күпләрегезгә таныш та шигъри яңгыракларда. Сабан туйларының юк саны, юк сабан туйның яше. Сабан туй татар халкының йөрәк түрендә яши. Яши ул мөгъҗиза булып, яши ул өмет булып, әйтерсең лә чәчүдән соң яварга килгән булып. Менә шул мөгъҗиза өмет Мәскәүгә дә килеп җитте. Бар дөнья шаукымына кушылган замана сабан туе Кызыл Кремльле башкалада Мәскәү шәһәренең яшеллеккә күмелгән бер үзәнендә, гүзәллек тулы урынында уза хәзер. Аңа сабан туйга диюм гәреп, без дә бу юлсы Коломенская паркында зурлап уздырылган шул ямьле чараның чакырылы кунаклары. Моннан 30 еллап элек Мәскәүдәге сабан туйны якыннан инде күргән идем. Ул чакларда сезнең өчен тамашачым матур гына, ямьле генә бер тапшыру да әзерләп биргән идем. Игътибар кабаттан экраннарга. Үткәннәрне ямьле итеп яңартырлык видео язма. Күптән генә барлаучы төсле кадрлар да бар монда. 1996 елның 6 июле. Иртәгә Мәскәүдә сабан туй. Кунаклар килә, күчтәнәчләр көтә торган көн. Илебез башкаласына Казаннан да 20ләп машинадан торган колонна якынайган. Үзләренең күчтәнәчләре белән сәүдә хезмәткәрләре, мәдәният эшлеклеләре, көрәшчеләрдән торган делегация булды. Шәһәргә керү белән машиналардан төшеп ял итә Казандылар. Мәскәүлеләр исә билгеле, мондый зур колоннага игътибар итми калмый. Килеп хәл-әхвәл сорашалар, юл күрсәтәләр. Так вот, ну, может быть, километр не больше. придете завтра на Сабантуй, нет? Приду. Там такая борьба бывает. Любите, да? Нет, здесь не только борьба, а гармошек сколько будет. 1996 елның 7 июле. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез? Без бүген Мәскәү шәһәренең сокландыргыч матур урынына урнашкан Измайлов паркында. Биредә татар халкының милли бәйрәме Сабан туй. Татар башкорт сабан туйы бүген. Бүгенге бәйрәмнән репортажны без Мәскәүдә яшәүче татар кызы, милләттәшебез Эльвира Галимова белән бергәрәп алып барабыз. Мәскәү сабан туйларына рәхим итегез. Мәскәү сабан туйына рәхим итегез. Вакыт үтте, ышып кына, тормыш узды, сиздермичә. Шөкер Алла, ямьле яшәештән биздермичә. Һәм әлеге чакыру кабаттан яңгырады йөргән юлларда. Чакыруны рәхмәтләремне әйтеп, кабул итүне күп күрдем. Һәм сезнең өчен дә күптәнге дусларым яңа бер мавыктыргыч хикәяне язырга да өлгердем. Белгәннәр сөйләгәннәргә колак салсак, Мәскәүдә сабан туйлары инде күптәннән уздырыла килә. Үткән гасырның 40нчы елларына тикле биредәге үзәк мәдәният һәм ял паркында урналган күңелсез булмаган Нескучный сад бакчасында әнә шундый исем астындагы ямьле җиллектә узаларлар. Соңрак Измайловский паркында, башкаларның башка урыннарында да җыелган татар халкы бер-берсенең хәл-әхвален белү, күңелләрен күрү, рәхәтләнеп бәйрәм ясар өчен. Әмма булары Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез тарафыннан официаль рәвештә рәсмиләштерелмәгән килеш, сөйләштек, бераз акча җыештык һәм очраштык, күңел ачтык дип кенә оештырылганнары була милли бәйрәмебездә. Еллар агымының 1996-сында Мәскәү мэры һәр елны
июльнең 1 ялларында Кызыл Кремльле башкалада татар-башкорт сабан туен уздыру хакындагы махсус карарга кул куя. Бу хакта ул чагында хәтеремдә күптәнге сабан туйда милли бәйрәмебезгә килгән ул вакыттагы Мәскәү башлыгының вәкаләтле вәкиле зур сәхнәдән хәбәр салган. Әлеге игелекле карар бүгенгәчә үтәлә килә. Сабан туйлары елда менә инде 15 ел дәвамында төгәлрәк итеп сүз тотсак, хәзер инде бөтен шәһәр бәйрәме милләтара бәйге буларак яңа урында. Сез экраннарда күрә алган Мәскәү каласының яшеллек тулы Коломенский паркында гөрлиләр. Шатландырып бирдә яшәүче милләттәшләребезне һәм безләрдә шәһәр кунакларын. Күп чагында таң калдырып та елдай яңартылып, халыкка тәкъдим ителгән матур чаралары белән. Моны исбатларга сабан туйның үзәге йөрәге булып торган быелгы милли көрәш мәйданына күз атуда җитә булса кирәк. Анда бәйрәм кунакларын барлыгы 15 илдән иң көчле көрәшчеләр катнашындагы мавыктыргыч чара, ике төр көрәшне үз эченә сыйндырган пахливаннар бәйгесе, финалга җиткән дөнья кубогы иясен зур җиңүчене ачыклау максатыннан мавыктыргыч бил алышлар көтә кунакларны. Кызыксынучы тамашачыларны моңа өстәп, әлеге көчләр бәйгесен күреп, карап, ял итү, җан атулар. Башка көрәшчеләр өчен дә аерым турнир әзерләнгән сабан туйны оештыручылар тарафыннан. Исегезгә төшерәм тамашачым, хәзер экраннарда бар Россия өчен төп кала. Һәм шул калада татарның күркәм бәйрәме сабан туй 2025 бара. Ә минем исә теләгем башка. Әйдәгез ашрабыз аны бергәләп тормышка. Шуш урында вакытны туктатып торабыз һәм моннан 30 еллап элек булганнарга күз салабыз. Юл табабыз. Хәерле көн, Мәскәү каласы. Сабан туйы белән, бәйрәм белән котлый сезне, Казан каласы. Әнә шулай башланып китте быелгы сабан туй Мәскәүдә. Һәр сабан туйда кебек төрле уен тамашалар күп булды биредә. Казанда һәм Татарстанга якын өлкәләрдәге көрәштән бераз аерылып тора бездә. Биредә мишәр көрәше, аяк чалып көрәшү. Ул көрәштәнең дә үзенчәлеге бар, үз яхшылыгы бар. Чөнки аннан менә вольная борьба дибез, шуңа күчү җиңел. Әлеге тарихи кадрларда тамашачылар 1996 ел батырларын күрә алалар. Баш батыр булып Нижгар өлкәсеннән килгән Ханнян Мусин кала. Аңа Samsung телевизоры һәм гадәттәгечә тәкәбүләк итәләр. Бу яңа гына камерага төшереп алынган видео язмада исә инде Мәскәү сабан туе 2025-тә җиңү яулаган көчле баһадирлар, быелдан иясе булган көрәшчеләр. Бүләкләргә килгәндә, бүләккә сарык яки ат заманалары үтте инде күптәннән. Сарыгы янына җиңүче батырлар хәзер тимер атны да иярләп кайталар токанякларына. Бәйгеләрнең башкалары да бихисап һәм төрледән төрле Мәскәү сабан туеның быелгысында.
Сабантуйдагы күп санлы бер-берсенә һич кенә дә охшамаган милли йортлар, күркәм шатырлар, игелекле күршеләр урамында урнашканнар. Игелекле урамда биредәге егет һәм абзыйлар Сабантуй кунакларын каршыларга ныклап әзерләнгән, бүрәнәдән милли йортлар торгызган арада төрле милләт кызлары, апалары белән аралашып алырга да өлгердек. Әле бәйрәм зурлап башланганчы. Туп-туп иткән тояк тавышымы, йөрәк тибешен әйтәлмим. Талпынсалар күңел ашкынсалар, яшьлегемә кире кайталмыйм. Йөри торгач чуаш дусларыбыз тирәсендә милли кияү белән кәләшкә дә килеп юлыктык. Наш песетнер, это наши чувашские. Жених и невеста. Да, мы жених и невеста. Ну, поженим, что ли, их на Сабантуе? Давайте. Да? Это их мечта. Ә аларга карап, үзебезнең туй һәм Сабантуйларны берләштерүче җыр да искә төште. Хәтерлисезме, тамашачы? Кайчандыр Сабантуйлар тирәсендә һәр майданда яңгыраганыннан. Әнә шулай җәйләрен гадәттәгечә Мәскәү каласында елда матур милли бәйрәмебез гөрли. Көчлеләр көч сынаша, җитезләр үзләренчә ярыша, беренчелеккә омтылыш белдереп, талантлы булган җырга кашыклар, биюне үз итүчеләр һәр елдагыча моң ям тараталар бар тирә-янга. Сокландырып тамашачыны, күңелләрен яуларга омтылып кунакларны. Тамашачы күңелен күрергә махсус чакырылган сәхнәдәге күркәм артистларга килгәндә, алары да хайран күп буйлысы Кызыл Кремльле башкалада узган милли бәйрәмебездә 100дән артык. Чагыштыру өчен 96 елда Татарстаннан Мәскәү Сабантуена чыгыш ясау өчен килгән сәнгать әкелләренең саны 40лап тирәсе булганлыгы хәтердә. 2025 ел Сабантуенда афишларда исемнәре инде зурлап язылган сәхнә тотучылардан Татарстанның атказанган артисты, популяр җырчы егетебез Фирдус Тямаевны күрергә, тыңларга, рәхәтләнеп үзен алкышларга күмәргә мөмкин иде быел тамашачыларга башкалада. Башка күркәм артистлар да һәр өлкәдә җиңүчеләр бәйрәм буларак бәян итерлек ямьле чарада хайран күп иделәр алар. Я очень горжусь своим происхождением, счастлива поздравить сегодня с замечательным праздником. Күптәнге үткәннәргә әйләнеп кайтсак кабаттан 1996 елга Мәскәү Сабантуенда сәхнә тотучы танылганнар аңлашыла ки, бөтенләй башкалар иделәр ул чагында. Шунсы куанычлы. Гомер-гомергә яраталар мәскәүлеләр Татарстан артистларын. Һәм аларга карата булган үзләренең җылы мөнәсәбәтләрен ихластан белдерә дә беләләр. Әйдәгез бергәләп, янә тарихи интервью һәм видео кадрларга күзәтәбез. Дорогие москвичи и гости столицы, мы от всей души поздравляем вас с татарско-башкирским национальным праздником Сабантуй. Искәндәр, нинди күчтәнәчләр алып килдегез Мәскәүлеләргә? Халкыбыз берләшеп, туплашып, җыр тыңларга, моң тыңларга килгән шулай бит. Шуңа күрә залда халык алдында рәхәтләнеп, җырлар өчен мин яңа җырлар алып килдем. Бәйрәмгә килгән һәр кунак биредә үзендә туган җире үскән йорт өендә сымак. Шулайрак хис итә булса кирәк, диюем. Сабантуйларның киң таралу, популярлык яулауы сәбәпле башларына кәләпүш кигән ир-егетләрне дөньяның көтелмәгән, һич көтелмәгән нокталарында күрергә була хәзер. Аякларына татар читеге кигән кыз хатыннарында. Хәер, Мәскәү Сабантуйларында инде күптәннән үзебезнең кәләпүшләрне һич көтелмәгән башкайларда күрергә мөмкин дияргә була 30 ел элек видеога төшелгәннәргә күз атыр. Исәнмесез, бәйрәм белән Мәскәүләр. Мәскәү Сабантуе дөньяда иң күп катнашучыны,
Кунакларны истә тотсак, беренче чиратта җыя алучы әнә шундый сабан туйларының сабан туе булып та санала икән. Моннан 2 ел элек башкалада санап чыгарганнар. Кызыл Кремльле шәһәрдә уздырылучы сабан туе катнашучылар саны буенча алаяк зур булмаса да мустакил бер илне, Монаконы хәтерләтә диләр. Бу илдә яшәүче халык саны Мәскәү сабан туенда катнашучыларга тәңгәл, чагыштырмача. Кызык, реально, чын-чынлап кызык. Шулай бит? Балаларның да милли бәйрәмебездә кайда һәм кайчан гына уздырылмасын ул үз куанычлары, яраткан шөгыльләре, үз тәм-томнары бар. Я съел уже 3 упаковки чак-чака. Очень вкусно. 30 ел элек Кызыл Кремльле башкаладагы сабан туйга үзенчәлекле клоун килеп, бәйрәмдәге нәни кунакларның һәм аларның әтияләрендә күңелләрен күргән иде. Быелгы Мәскәү сабан туенда да шаян тамашалар, елмаерга мәҗбүр иткән күренешләр аз түгел. Быелгы сабан туйга хәтта аюлар да килгәннәр. Гаиләләре белән бергәләп, бүрләр дә яннарында. Арып талсаң тәмле ашап, бәйгеләрдә катнашып, яшел чирәмгә ятып, ял итәргә дә була рәхәтләнеп. Чирәмнәре, кстати, һәм хәзерсез экраннарда күрә алган бәләкәй малай да камерага очраклы рәвештә күптәнге 1996 елда төшереп алынганнар әйткән. Ә менә бу видео кадрларда исә якындагы соңгы еллардагы Мәскәү сабан туйларында төрле бәйгеләрдә катнашып күңелләрен күргән, рәхәтләнеп уйнап йөргән бала чагаларды. 21 гасырның 20 елларындагы киләчәгебезне, яңа буын балаларын күреп шатланырга була. Һәм тагы бер кызыклы Мәскәүдә сабан туй проектын ихластан оештырып йөрүчеләр белән бәйле күзәтү дуслар. Сабан туй көнендә алар төп оештыручылар, җиңелләрдән булмаган җирдәге бар эшне җайлаучылар диюм, Мәскәүнең МКАД һәммәбезгә таныш автомобильләр өчен түгәрәк булган буҗра юлны 3 тапкыр үтәрлек адымлар ясыйлар. Әнә шул кадәр чакрымнар узалар икән, чагыштырып сораганда. Вот это да! Хәер, кемнәрдер шулай көч тир түкмәсә, мондый зур уңышлар, булай күңелле бәйрәм итүләр насип тә булмас иде һәммәбезгә. Шундый кешеләрнең берсе башкаладагы күркәм бәйрәмебезне оештыру белән бәйле һәр эшне ихластан башкарып йөрүче, бу өлкәдә армый-талмый инде озак еллар хезмәт куючы, тырыш, һәр яктан булган, үзе шаянда кирәгендә милләттәшебез Фәрит Фәрисов белән очрашу мөмкинлеген дә таптык без сабан туй мәйданында. Һәм биредәге сабан туйны югары дәрәҗәдә оештыруны күргәннән килгән соравын да юлладык үзенә. Скажите, пожалуйста, народ ликует, как удалось организовать это торжество единения? Самый большой сабан туй в мире происходит благодаря 7 человек. Вот эти 7 человек организуют вот такой большой мировой сабан туй. Это означает, что эти 7 человек могут перевернуть мир. Мы уже горим желанием, кто они такие? Это, конечно же, Москва, Собянин. Второе, это, конечно же, Рустам Нургалиевич. Третье, это, конечно же, Хабиров. Это, конечно же, 2 человека, которые все освещают. Кто? Муфти шейх Равиль Гайнудин и митрополит Казанский Кирилл. 6-15 лет это Марат Кустудов, который каждый год обновляет эту площадку. А 7 человек попросил не говорить ни о чем. Все-таки, может, раскройте нам секрет. Кто же 7? Не могу про 7-го говорить. На ушко, пожалуйста. Это не я. Вы никому не скажете? Нет, конечно. Это Владимир Владимирович. Именно он, да. О ком вы думаете? Он может все. Если бы он не покровительствовал этому празднику, он не был бы таким мировым. Вы обещали никому не говорить. Никому, ни за что. Остается все в секрете. Да, все. Рәхмәт булганнарга, хөкүмәт күләмендә һәм башка төрле яктан ярдәм кулы сузганнарга, Мәскәү шәһәрендәге татар дөньясын ямьләндерүчеләргә һәм әлбәттә инде Кызыл Кремльле калада уздырылган сабан туйларының дөньяви әһәмияткә ия булганлыгын аңлый ала белүчеләргә. Тарихи кадрларга күз атып, үткәннәрне искә алып, компьютер тирәсендә алга атлаганда һәм тәпиләп быелгы 2025 ел сабан туе, Мәскәү сабан туе узган майданнарда сөйләшеп, аралашып йөргәндә, аптырарсың дуслар. Без 2 Фәрит Мөхәммәтшин очраттык. Алар сөйләгәннәргә дә колак салабыз.
Тыңлап алабыз үзләрен. Бераз, бергәләп. 800 километров небольшое расстояние, но вот оно чувствуется во всем, потому что вам в Казани, в Татарстане, может быть, не очень чувствительные вещи, газеты, книги, кино, телевидение, все у вас под рукой, татарский язык повсюду, а здесь мы немного живем оторванно. И вот это вот единение, сближение для нас является очень важным фактором. И этот праздник дальше пусть укрепляет нашу страну, ее многонациональный народ и зовет нас к новым победам. 2022 елдан башлап Мәскәү Сабан туйларында патриотик тема актуальләште. Геройларга багышланган күргәзмә һәм фотоэкспозициялар тәкъдим итү, алар өчен иң мөһим булган таләп ителгән кирәк-яракларны җыеп барлау, хәл-әхвәл белешеп, хәрбиләргә хатлар язу акцияләре, башка күп төрле алымнар һәм хайран төпле адымнар ясала килә. Милли җанлы, ватанны хөрмәт итеп, горурлык хисен югалтмый яшәүче Сабантуй кунаклары тарафыннан. Быел Сабантуйның махсус майданында ДАСАФ оешмасы ярдәмендә парашютны сүтеп җыю һәм дроннар белән идарә итү дәресләре дә алырга мөмкинлек тудырылган иде. Теләгән һәркемгә. Хәзер махсус хәрби операциядә катнашучылар үзләре дә бик еш башкаладагы татар-башкорт Сабантуйының лаеклы кунаклары. Һәммәбез аларны ихластан хөрмәтли, Сабантуй батырлары зурлап бүләкләделәр дә әле үзләрен. Свои призы, вот эти мотоциклы, отправить СО, поддержку наших российских бойцов. Мин кунакта күрәм Сабантуй Мәскәү буйлап төпле адымнары белән атлый. Тик шулай да ирек төрләрендә Татарстан. Уйларымда гына булса да хәзергә Казаннарга булмый кайтмый. Казаныбызда да бит күптән түгел Сабантуйлары гөрләп узды. Биргә килгән быелгы дәрәҗәле кунаклар арасында казанлылар, мәскәүлеләрен дә күрә алдылар. Татарстан сегодня один из лидеров не только в России, но и по целому направлению лидер в мире. И это удалось достигнуть благодаря вашему прекрасному труду. Я вас поздравляю с этим. Такого яркого, содержательного таланта представления я в жизни не видел. Вы такие молодцы. Спасибо вам. Сокландылар әлеге кунаклар, милләтләрне берләштерүче, халыкларны яңгырайтучы һәм дуслаштыручы, илебезне дөньяга танытучы бездәге Сабантуйларны. Һәм куандылар да республикабызның күп санлы һәм төрледән-төрле уңышларына. Татарстан Республикасы рәисе, дөнья күләм хөрмәтле ил хуҗасы Рөстәм Миңнехановның алдынгылыгы, тырыш булганлыгына да. Булган дигәннән Россия президенты Владимир Путин да инде күптән булгалады бездәге Сабантуйларда. Һәм милли бәйрәмнәрнең төрле бәйгеләрендә дә катнашты ул. Хәтта һәр ел Сабантуйларына килгән күп санлы татарстанлылар да катнашырга һәрчак кыйлыгы җитмәгән катыктан тәңкәне табып алу уенында да. Аңлашыла ки, зур кунакны кабул итүче халыкка хөрмәт күрсәтеп һәм бәйрәмгә килгән кунакларның күңелләрен күрергә омтылып эш итте бөек илнең лидеры. Бер котлавында Россия президенты татарның әлеге милли бәйрәмен ихластан якын күреп, ямьле, матур, игелекле, киң кырлы сүзләрен кулланып бәяләде. Һәм илебез өчен зур әһәмияткә ия икәнлегенә дә басым ясап Сабантуйның бай булган тарихи һәм рухи мирасына тиңләштереп, безнең күркәм милли шин мәгънәсендә дөнья күләмендә горурландырды бәйрәмебезне. Татарстан Сабантуйларында кунак булган мәскәүләрне калдырып торып, инде янә Мәскәү Сабантуйына әйләнеп кайттык. Әйе, милли бәйрәмебез беренчеләрдән булып официаль рәвештә Кызыл Кремльле башкалада уздырылган 1996 елдан алып санасаң, бүгенге тәрәс артындагы 2025 елдагысына кадәр 30 ел вакыт узганда киткән икән инде. Әнә. Менә шулай гөрләп үтте Сабантуйлары быел Мәскәүдә. Сау бул Мәскәү, киләсе Сабантуйларына текле сау бул. Сау бул Мәскәү, киләсе Сабантуйларына кадәр. Әнә шулай безнең Казаннар буйлысы кабаттан Мәскәүнең ямьле милли бәйрәмендә кайнады. Сабантуй шупасын әзерләргә биргә килгән кунаклар, артистлар, Сабантуйны оештыручылар һәм күптәнге тарихи архивтагы видео язмалар ярдәмче булдылар безгә. Нурлы тапшыруны эфирга әзерләгәндә
ихластан сүзләрен язып видеога төшерелгән һәм экраннар аша бар җиһанга юлланган телевизион хикәя кызыклы чагыштырулар тулы тапшыру сезнең күңелләргә дә хуш килгәндер дигән ышанычлы теләктә калабыз, тамашачы. Казаныбыздан, Татарстаныбыздан күп сәламнәр алып килеп сезгә тапшырабыз. Киләсе бүгенгедә ямьле матур, кызыклы һәм мавыктыргыч мәгълүмат тулы тапшыруларда күрешеп очрашуларга һәм рәхәтләнеп аралашуларга кадәр исән сау булыгыз.